Hayırlı gün, isəmisiz mühterem kollegalar. Bugün Tatarinform matbuğat üzerinde bizning jir ijat laboratoriyasına bağışlangan matbuğat konferensiyasi. Bizning qonaqlar bilan tanıştıram. Karif ismindagi Qozon Tatar Davlat Yash Tomoshachi teatri direktori Qalib Yong'abuun jiyani yetakchisi Go'zal Sag'itova, shoira Gulusa Battalova, kompozitor Zulfat Valiullin, hem jirchi Tatarstanning ot qozongan artistkasi Iusa Xo'jina. Xayrli kun, isəmisiz qadrli qonaqlar. Endi buna bizning jir ijod laboratoriyasi deganda biz narsani ko'zda tutamiz. Go'zal rahim etasiz. Esingizga tushirgizayli, chunki endi ko'pdan boshlangan proyekt pandemiya orqasida biroz to'xtalib turdi, esdan da chiqqandir. Шынында 2019 елның язында башланган проект иде бу. Октябрь, узган елның октябрендә без инде концерт турында уйлыйдык, ләкин ул вакытта опера театры гастрольләргә китте, Артур Исламовлар була алмады, аннан без аны декабрьгә калдырга булдык. Аннан безнең программаны тыңлаган Альфия Запарова нишләп сез аны әле үткәрәсез, Татарстанның 100 еллыгына масштаблы проект итеп уздырыгыз дигән сүзләре ничектер колакка кирде дә декабрь айында без конкурс итеп эшләдек. Чөнки 30 җыр язылган иде, 30 җыр белән концерт уздырып булмады. Хәтерләсәгез, аннан инде без яз көне очраштык биредә. Инде 1 апрельдә гала концерт була дип сезне чакырып, тагын күчерелде пандемия арқасында. Шуңа күрә Радик Бариев режиссеры гала концертның ул шалтырата сөйләшә алмыйм. Хәзер әйдәгез искә төшереп үтигән нәрсәдән башланды. Менә видео язмада күренер безнең проектның этаплары. Глеб, ролик, пожалуйста. Һәм инде менә бу матбугат конференциясе аңлавымча безнең җыр гала концертына чакыру буларак кабул ителергә тиеш, шулай бит. Гала концертка нинди җырлар керде? Хәзер без бит инде бик күп җырларны карадык, тыңладык, сайлап алу турларында. Шуннан соң күпмедер җыр сайланды. Гала концертта шул җырларның ниндиләре, кайсылары яңгыраячак? Сайлап алынган 19 җыр яңгыраячак, һәм инде әгәр дә исегездә булсагыз, соңгы 20 җырны без Интертат.ру белән сайтта, интернетта тамашачы сайлады, һәм инде менә ул шундый кызык Мәдинә Галиева дигән яңа буын композитор өчен мәгънәсендә аның җыры искә төшерегез әле, кем авторы? Исемен Алсу хәтерләмисезме? Хәтерләмим. Ягъни менә шул Мәдинә Галиева, аның бөтенләй башка стиль, ул менә безнең татар халык көйләренә якын иде. Җыры тамашачы нәкъ менә аны сайлады. Без инде бәлки Мәдинәнең теге яңа кеше буларак бик гала концертка эләгәсе килеп, бәлки инде туганнары, дуслары сайлашкандыр, белмим, сире нәрсәдер, ләкин менә шундый кызык, хәтта без менә
башка җырчыларга ничектер күз тоткан идек, тамашачы күбрәк белгән җырчыларга, монда әле консерваторияны да укучы, шулай ук вокалист, яңа исем. Без инде уйладык, аңа тавыш бирмәсләр дип. Әгәр дә журналистларның менә бу этапта сораулары булса, рәхим итегез, чөнки бөтен журналистлар да бәлки проектны күзәтеп бармагандыр. Без алга таба. Менә минең Мәдинәнең җырчысы, менә ул иң ахырда тора инде, Әдилә Ганиуллина. Ни өчен иң ахырда, сез беләсез инде, афишада башта күзгә ташланырга тиеш бит инде билгеле исемнәр бит. Ләкин менә безнең Диләрә Төхвәтуллина дигән, шулай ук бәлки инде кемнәрдер беләдер, кемнәрдер белми, Рамил Төхвәтуллин һәм Исия Төхвәтуллиналарның кызы булып чыкты ул. Хәтта без инде башта белмәгән идек тә, ләкин консерваториядә шундый академик вокалга укучы, шундый менә җырчыбыз бар икән. Талантыбыз. Алсуның сорауы бар. Әйе, Идел журналы. Менә бу безнең җыр дигән исемен әзрәк шәрехләп китсәгез иде. Сез аны нинди позициядән безнең дип атыйсыз? Милли яктанмы, әллә яшьләрнеке булганга күрә ул безнеңме? Менә шуны аңлатсагыз иде. Тагын мин күп сөйли башлыйм инде. Безнең җыр ул без инде ул вакытта әле бит 19-нчы ел иде, яңа татар җыры дип тә уйлаган идек. Хәтта без бит әле башланганда белмәдек тә, ничектер шушы түгәрәк өстәлне менә беренче күрсәгез, анда исемнәр сайладык без. Рүзәл Мөхәммәтшин ул әйтте, безнең җыр дип атарга кирәк. Һәм миңа шундый ошады, безнең җыр пафослы да түгел. Ничек менә булдырабыз без шундый теге. Яңа татар җыры ул бик шундый ниндидер заявкасы бар аның алдан ук. Һәм инде без мәсәлән ул көткән, ниндидер халык көткән, аның көтүләрен акламаска мөмкин без. Бу җыракта инде без менә ул безнең җыр, безнең күңелдә чыккан, безнең яшьләр бүген нәрсә белән яши, нинди сәләткә ялар, нәрсә уйлыйлар. Менә шуңа. Аннан соң минем такташ чыкканда, минем такташтан Рүзәлнең алынган кебек бит минем такташ, чөнки Рүзәлнең үз мөнәсәбәте такташка һәм инде ул ниндидер башка зур ниләргә дәгъва итмичә, менә үз мөнәсәбәтен белдергән иде әсәрдә. Монда инде безнең җыр. Аннан соң шуны әйтәсе килә, бу бит инде без өч шәхес иҗат иткән әсәрләр. Бу инде заказ буенча язылган әсәрләр түгел. Ул безнең йөрәктән чыккан ниндидер хисләр, ниндидер уйлар, кичерешләр. Шулай ук беренче очрашканда без инде безнең шундый дискуссия барды, кайнар сөйләшү темаларга карата, гомумән җырларның стильләренә карата. Шуңа күрә минемчә безнең җыр исеме, безнең лабораторияның ул исеменә туры килә. Һәм шушы әсәрләрне дә иҗат иткәндә безнең башкаручыларның мнениесен, фикерен ишетергә теләделәр. Ансына бик зур рәхмәт. Бу безнең өчен бик ценна. Менә шушы фикерне дәвам итеп тагы өстәп үтәсем килә. Менә таблога карап торам. Бик тә якын кешеләр менә бу җырлаучылар арасында да. Әлбәттә, менә мин шәхсән үзем һәрбер җырчы белән таныш идек без. Ләкин менә ничектер алар белән бәйләнешкә кереп китеп, әлбәттә, бөтен кеше белән дә бәйләнешкә кереп китеп булмый бит. Ниндидер этәргеч булырга тиеш. Менә бу безнең җыр лабораториясе да ул шушы этәргеч булып хезмәт итте безнең өчен. Әлбәттә, менә шушы безнең җыр, ул нәкъ менә безнең дигән сүздән бу минем яшьтәшләрем булар бөтенесе дә. Менә безнең буын бу. Шуңа күрә безнең җырда ул шушыннан килеп чыккан әйбер инде. Дөресен әйткәндә. Тагын шундый сорау туды. Менә безнең җыр проектында ниндидер копма, ниндидер каршы килү, протест бармы? Безнең проект үзгә, башка шундый проектлардан үзгә дигән. Протест бармы, Гүзәл? Сорауны бераз гына аңлап бетермәдем. Җыр проектлары татарның бар бит инде. Бар татар җыры, яңа татар җыры, башка ниндидер проектлар бар. Сезнеке безнең җыр дип атала. Ни өчен сез үз проектыгызны булдырырга булдыгыз?
теге проектлар белән килешмәгәнгәме? Протест Yok, йөзеннән. bu протест түгел. Калип яңа буын җыены башланганда, әле мин консерваториядә укытканда, менә Зөлфәт әле Әйе. студент булганда, мин укытучы булганда, бүген искә алып утырдык инде. Әле Илмир да менә бүген Татар радиосында булган идек. Анда да Илмир килеп йөридер, шулай ук аспирант иде консерваториянең шагыйрьләр, шушы Луиза, Йолдызларны, Рүзәлләрне без консерватория кабинетына, кичкенә генә кабинет иде инде ул, чакырадырык, бәхәсләшәдерик. Һәм ул вакытта нәкъ менә җыр турында бәхәсләшә идек без. Ни өчен татар эстрадасы шундый әрли башлыйлар, тәнкыйтьли башлыйлар. Минем һәр вакыттагыча фикерем, менә тәнкыйтьләү бик җиңел ул. Тәнкыйть юлы. Иң җиңел юл. Менә без булай яшәмибез, менә булай итәргә кирәк. Менә шушы тормышны, шушы вазгыятьне үзгәртү, кичкенә генә bir өлеш кертү, адым ясау, ул инде башка. Без менә Калип үзе шуннан башланып китте. 7 ел дәвамында Калиптә азмы күпме җырларда туды. Тандемнар, мәсәлән, шул ук Резидә Гобаева белән Илмир Низамовның тандемы бар иде бит инде. Айрат Имашев кичәсендә концертына туды ул тандем. Хәзер инде алар бөтен спектакльләргә музыкалар язалар. Ondan soң Луиза Янсуар белән Радик Салимов шулай ук Калиптә очрашты. Тагын иҗат итә башладылар. Миләүшә Хәйруллин белән Йолдыз. Гомумән, без инде менә бу проект турында, безнең җыр проекты дип әле ул вакытта теге күз аламыйдыр, бик озак хыялландык без аның турында. Ул лабораторияны ничәнче елда инде без сметалар төзеп мин культка биргән идек. Ләкин менә вакыты хәтта бит менә күчә нәкъ менә проектлар өстенә проект булганда туры килде. Димәк, шулай күпләрдән насыйп булган. Инде алданрак, күпкә алданрак булырга тиеш иде, әлбәттә. Шуны өстәп китәсем килә. Бу бит инде лаборатория булгач, анда ниндидер уже атмосфера бар. Без, мәсәлән, үзебез генә иҗат иткәндә, без үзебезнең уйларыбызда гына йөрибез. Инде шушы лабораториядә без икәү, өчәү генә түгел, без күпме кеше, аларның уйларында шушы энергетикалар барысы бергә кушылып, хәтта менә Кариев театрында без шушы концертка килгәч, ул ниндидер чыннан да безнең өчен зур бәйрәм, ниндидер инде яңа параллель рәвештә яңа әсәрләр туды. Бик күп алар хәтта. Алар инде концертка әлбәттә кермиләр. Аңа карамастан бу танышу, бу аралашу, бу безнең өчен иҗат. Бу инде безнең өчен чын мәгънәсендә бик зур эш. Шуңа күрә Гүзәл Рәмзиевнага да бик зур рәхмәтемне белдерәсем килә. Барлык музыкантлар исеменнән, барлык шагыйрьләр, җырчылар исеменнән, шулай ук шушы идеяны хуплап Мәдәният министрлыгына шулай ук бик зур рәхмәт. Бу проект турында без чыннан да хыялландык. Һәм шушы проект озын гомерле булуын теләр идек. Шушы тандемнарыбыз, җипләребез өзелмәсен иде. Һәрбер иҗат кешесенең күңелендә йөрткән шушы орлыгын чәчәк атуын теләр идем. Бик зур рәхмәт. Аннары менә минем Илүсәнең сүзен хуплап әйтәсем килә. Менә бу безнең җыр проектында, аны лабораториясендә һәм Калип яңа буын җыенында аның төп максаты ул иҗади татар яшьләрен очраштыру, таныштыру һәм берләштерү. Менә мин үз мисалымда гына әйтәм, шушы безнең җыр проектына мине чакыргач, мин үземне башта шәхсән үземне ниндидер каядыр менә сандугачлар күченә килеп кергән алакарга кебек хис иттем үзем шәхсән. Мине проектка чакыручылар алай уйламадылар. Һәм без менә ничектер шушы агымга килеп кушылдык. Югыйсә мин үземнең иҗатымны алай җыр язу өчен бик җайлы шигырьләр, җайлы иҗат дип тә санамыйм. Әмма без менә шушы агымга килеп кирдек, безнең китте танышулар, менә һәрхәлдә безнең әле 2 этапта да без әле җиләбә юлы белән үзебезгә композиторлар, җырчы һәм шагыйрьләр туры килде. Әмма бу шуның хәтле менә шушы оештыручыларның күңелендә әлеге хыялның тууы, Аллаһ Тәгаләнең һәм фәрештәләрнең амин дигән сәгатенә туры килгән.
дигән ахыры, безнең шуның хәтле бер-беребезгә рухи яктан якын кешеләр туры килде. Менә минем беренче этапта Лилия Патахирова белән, икенче этапта мин Миләүшә Хәйруллина белән иҗат иттем. Җырчыларыбызда Алина Кәримова, Эльза Заяри, аннан соң танышулар китте: Артур Исламов, Илмир Низамов, Динә Камалова, Филүс Кахиров. Һәм бу лаборатория, менә лаборатория 2 этап булды, ниндер яңадан 3нче этап сайлап алу концерты булды, хәзер менә гала концерт була. Бу лаборатория шуның белән тәмам нукта куелды дигән әйбер юк. Бу менә кичкенә генә гөрләүктән, аларның күңелендә туган хыялдан, ул зур менә бөтен ташкынны үзенә туплап, инде зур агым булып, үз юлы белән әлеге лаборатория, үз юлы белән әлеге хыял, әлеге идея шулай дип үз тормышы белән яши башлады. Менә мин әлегә хәтле бу проектта катнашкан бер генә композитор һәм бер генә җырчы белән дә шәхсән таныш түгел идем. Мин, сез бәлки кайберләрегез беләдер, мин Әтнәдә яшәп иҗат иткән шагыйрә. Һәм менә бүгенге көндә шушы лабораториядә катнашкан бик күп композиторлар, бик күп җырчылар белән без бик тыгыз элемтәдә эшлибез. Минем кай вакытта хәтта физик мөмкинлегем дә җитми булган идеяләрне, булган тәкъдимнәрне иҗат итеп тормышка ашырып бетерергә. Безнең инде туда Филүс белән Артур Исламов белән Миләүшә Хәйруллина киен язды. Кем идек дигән җыр инде ул иң югары мөнбәрләрдән ишетелә театрның 100 еллыгы концертларыннан. Динә Камалова, Илмир Низамов белән эшлибез хәзер. Миләүшә Хәйруллина белән кабаттан яңа җырлар туды. Лилия Патахирова белән инде без гомумән хәзер ниндидер бер тандемга әйләндек. Балалар җырларын, менә җәй буе без балалар җырлары яздык. Инде Лилия апа белән безнең күңелдә ниндидер монументаль, зур әсәр тудыру хыялы да туды. Һәм инде бу инде хыялдан чынбарлыкка бару юлында инде берничә адымда эшләнде. Менә бу бөтен әйбер безнең җыр лабораториясендә барлыкка килгән әйберләр. Мин аларга шуның хәтле рәхмәтлемен. Без менә шуның хәтле берләштек, бер-беребезне белдек, аңладык. Менә бу, мин уйлыйм, гала концерт булыр да үтеп китәр. Минем иманым камил, ул филармония концертлар залында бик үзенчәлекле, бик тансык концерт булып үтеп китәр. Әмма аның эше дәвам итә. Менә бу, минем уйлавымча, иң зур нәтиҗә һәм аларның хыялларының чынга ашуының иң зур нәтиҗәсе дип уйлыйм мин. Менә бик зур рәхмәтне мин әлеге лабораториягә, ул безнең чыннан да бөтенләй башка биеклеккә, иҗатның башка биеклегенә, башка киңлекләргә чыгарды. Рәхмәт, кызлар, әлбәттә инде бу лабораторияның төп әйтәләр бит инде нат хыялларының берсе иде. Һәм бик матур җылы сүзләрегезгә зур рәхмәт. Без бик шатланабыз, чөнки даже менә әле шул Шаян ТВ үткәргән балалар конкурсыны алдыннан миңа язалар инде. Гүзәл Рәмзиловна әйтсә, гүзәл, мөмкинме без кем беләндер тандемда шул конкурска җырны биреп карасак? Яисә яңа татар җыры игълан ителде бит инде конкурс. Мөмкинме без җырны бирәбез шул конкурска? Мөмкин дим инде. Нишләп сез миннән ризалык сорыйсыз? Сезнең яңа җырлар, яңа җыр бит инде, безнең җыры түгел бит. Юк, безнең яңа җыр. Шуннан соң әлбәттә мөмкин, без шатланабыз гына, чөнки менә бу безнең проект, бу сезнең проект, бу менә сез әйткән алсу сорауга җавап. Бу бит татар музыкасының уртак эше. Монда минеке, синеке юк, шуңа күрә безгә бүлергә бер нәрсә дә юк, без киресенчә шатланабыз гына. Гүзәл апа, менә фикерегезне дәвам итеп әйтәсем килә. Мин бер дә аптырамыйм, ни өчен сездән шулай сорап язганнарына. Чөнки менә Гүзәл апа нәкъ шушы лабораториядә ул безнең өчен продюсер кебек хезмәт иттегез сез. Чөнки нәрсәгә шулай дип әйтәм, бик күп композиторлар бик күп әсәрләр яза, ләкин ул әсәрләре кая кала, киштә дә кала. Аларны чыгару, аны халыкка тәкъдим итү, ниндер халыкка рухи азык бирү өчен бик күп юлларны үтәргә кирәк. Шуның өчен ниндер танышларым булырга тиеш, әлбәттә, җырчылар арасында да. Моны Гүзәл апа ничектер менә бөтенебезне бергә җыеп, менә шушы вазифаны башкарды. Аннары мин әйтеп үткән идем бер интервью биргәндә дә инде. Татар җыры безнең бер сагыз кебек шәйнәрмәсен дип әйткән идем мин. Ул фикерне эләктереп алдылар алар. Нәрсәгә шулай дип әйттем мин аны?
Чөнки менә игътибар итәм, үзем композитор буларакка түгел, аранжировщик буларак та бик нык эшләргә туры килә. Аранжировкалар эшләгәндә, әлбәттә, күп җырлар туа ул. Бер ай дигәндә дә ул җырлар радиога ротациягә бирелә. Ләкин ул җырлар кая китә аннары? Әлбәттә, алар колакта бер никадәр уйный, менә шул сагыз кебек чәйнәлә, аның тәме беткәч, алар юкка чыга. Менә шуңа күрә дә татар җыры ул менә ниндидер бер мизгел булып кына калмасын иде инде, әлбәттә. Аның менә алып буыннардан соң ул җырны тагын бер кат җырлап, ул җырны уйнап булсын иде дигән теләктә каласы килә. Менә шушы лабораторияны миңа калса бу теге театраль тел белән әйткәндә сверхзадачасы инде бу. Рәхмәт, менә тагын бер сорау туды. 1 октябрьдә булачак гала концертка сез нинди тамашачы килүен телисез? Кемнәрне чакырасыз аеруча? Мин инде беләм, безнең ул концертка бик затлы тамашачы киләчәк. Шын җырның, шын татар җырының тәмен белгән, бәясен белгән, кадерен белгән тамашачы киләчәк дип уйлыйм. Һәм бигрәк тә менә шушы соңгы вакыттагы вакыйгалардан соң кеше хәзер бик нык сусады, шуннан да сыйфатлы, затлы концертларга, гомумән концертларга, нидер мәдәни чараларга йөрүгә бик сусады халык. Һәм менә шушы җырга моңа сусаган халык, менә шушы 1 октябрь көнне филармония концертлар залына шу хәтле менә яңаша, заманча, шул ук вакытта безнең милли тамырларыбыздан аерылмаган җырларны тыңларга, җырчыларны күрергә һәм анда әлбәттә инде авторлар да була, алар белән аралашырга килсеннәр иде. Без бик шат булырык алар белән күрешергә, аралашырга, аларның тәкъдимнәрен, киңәшләрендә тыңлыйсыбыз килә. Рәхмәт, инде журналистларның сорауларына күчик. Менә безнең тагын бер гүзәл әйтте инде бераз, тагын бер Вахап фонды да шундый ук конкурс оештырып бара бит инде. Һәм сезнең бөтен инфоповодларда параллель бара. Алар игълан иткәндә сез бер үк вакытта игълан ителде, бер үк вакытта инде этаплары бара һәм пресс-конференцияларда бер үк вакытка туры килә. Бу ничектер очраклылыкмы? Һәм әллә безнең шушы кадәр килеп терәлдекме? Һәм безгә менә бу конкурс бик менә хәзерге моментта кирәк. Һәм чынлап да ике җирдә дә шушы конкурс игълан ителде. Аннары катнашучыларга Гөлүсә белән Зөлфәткә сез ул конкурсларда катнашасызмы? Катнашырга телисезме? Башта 1 сорауга җавап. Менә ничек булды? Бу конкурста мин дөресрәген белдем, апрель-май айларында бу конкурс турында ничектер ул минем колак аша үтеп киткән күрәсең инде. Ләкин катнашырга ризалык бирдем. Кемне алдым дип уйласагыз, шагыйрь итеп, әлбәттә шушы лабораториядә танышып киткән Рифат Сәләхне. Без әле шулай туры килде, бер тирәдә турабыз да икән әле, менә шуны ачыкладым мин тора бара. Рифат Сәләх белән бер роман тутырдык, татар романсы инде ул, туган илемә дигән, нәкъ шул ТСРның 100 еллыгына багышлап иҗат иттек без бу әсәрне. Сезнең сорауга җавап бирсәм, әйе, без бу конкурста катнашабыз. Шәхсән мин үзем. Гөлүсә, Илүсә. Мин үзем тормышта бик азартлы кеше, конкурсларны, бәйгеләрне бик яратам. Катнашырга һәм бигрәк тә җиңәргә яратам. Әмма менә бу яңа татар җыры ничектер минем янәшәдән узыбрак китте ул. Булды тәкъдимнәр, булды ниндидер идеяләр, әмма менә шул вакыты һәм сәгате җитмәгән ахры. Ул идеяләргә караганда мөһимрәк тәкъдимнәр килеп чыгып, мин әлеге конкурста катнашмадым. Ул бу ниндидер теге идея каршылыгы аркасында түгел, үземнең менә шул вакытым һәм ниндидер үз дисциплинам җитмәү аркасында гына. Чыннан да менә бер чорда шулай ук бит Шаянтова балалар безнең җырны 2нче елга балалар җырына багышларга теләгән идек. Хәзер инде уйлыйбыз, чөнки Шаян шулай ук балалар өчен менә Гөлүсә әйтә, яңа татар җырында катнашмадык, ләкин алар ничек аталар Шаянтовада? Балалар җыры. Балачак җырында аларның җыры үтте Лилия Таһирова белән киресенчә. Мин анда жюрига мине чакыргач, Рәмилә Сахабетдинова, мин каршы чыккан идем. Юк, хәзер буталачак безнең җырда, шушы балачак җырда, анда положениелар белән ярдәм иткәнгәме, бәлки инде безнең җырны үткәргәнгәдер, ничедер алар менә теләделәр, бәлки инде балалар театрында эшләгәнгәдер.
Менә анда да жюри, анда да менә кызык, анда конкурс. Әлбәттә инде монда лаборатория ул теге махсус язылган кебек. Конкурсны тыңлаганда безнең монда бәлки консерватория бетергән вокалистлар, консерватория бетергән, тәмамлаган композиторлар булгангадыр, безнең җырлар алар бер дәрәҗәдәрәк. Ничектер нык аста да юк, ничектер менә бер шундый дәрәҗәдә бара, бәлки инде кемдер кабул итеп бетермәс, кемдер кабул ителер, кемдер бик акыллы җыр дип уйлар. Ләкин болай караганда бер дәрәҗәдә менә балачак җырында анда үзешчән композиторлар да язган, аларның дәрәҗәләре бик төрле. Ягъни бик теге менә бүгенге эстрада җыры кебек яңгыраучылар да бар, бездә андый җырлар юк дәрәҗәсендә. Бәлки ул киресенчә начардыр. Шуңа күрә алар күп булсын. Менә безнең фестивальләрдә бар бит Илһам Шакиров исемендәге, Вахапов исемендәге бик күп фестивальләре бит. Татар моңы да бар. Моңа кагылышлы да бик күп фикерләр булган иде. Ни өчен кирәк? Кирәк булсын, татарныкы булсын, күбрәк булсын. Рәхмәт, тагын сорауларыгыз бармы? Икенчесе булачакмы моның? Әллә бу гала концерт белән төгәллибезме? Икенчесен булдырырга кирәк инде, чөнки нәрсәндер тамамлау, нокта кою ул шулай ук иң җиңел юлларның берсе, менә дәвам итү. Дәвам итү ул инде авыррак. Менә авыр юлны сайларга күнеккән кешеләр буларак, без инде омтылып караячакбыз. Ләкин үзегез аңлыйсыз, менә монда бит беләсезме, менә безнең җыр узды, без җырлар яздырырга телибез бит инде шул ук оркестр белән, теге аранжировка белән эшләп карадык. Без Руденконы чакырып, Андрей Руденко иң теге бүген талантлы аранжировщикларның берсе, ләкин без аңладык, берничә җырны эшләп карадык. Без инде менә бу концертка кадәр башта аранжировкалар ясап, радиолардан яңгыратып, инде популярлаштырып, аннан гына концертка чыгарыбыз дип уйлаган идек. Ләкин берне эшләде, икенчене эшләде. Ничектер бөтенләй теге Латин Америка аһәңнәре, шулай ук инде менә үзгәреш җилендәге ниндидер джаз стиле безгә якын булмады ул. Шуңа без инде баш тарттык бу идеядан. Хәзер инде менә бу җырларны барыбер бер концерт эчендә генә яңгыратып калмыйчы, ничектер радиолардан да ишеттерү максаты тора әле безнең яңа концертка, яңа лабораторияга кадәр. Иң мөһиме шул. Инде тагын бер генә әйтәм, менә ни өчен элеккеге тандемнарны тузгыттыгыз, ояларын диләр инде. Ни өчен шул кредитә белән Илмир тагын да матуррак җыр башкарырга мөмкин. Менә мин элек уйлыйдым, бигрәк тә менә мәдәният дөньясында Заһид абыйлар турында уйлаганда, Хәбибуллиннар, башкалары, бигрәк тә Рөстәм Яхингел, Мустафа Нугман белән эшләгән ул. Ләкин сез беләсез, соңрак инде гомере теге өлкәнәйгәч, Марсель Галиевның җырына көзге моңнар язган. Нинди матур җыр көзге моңнар. Бәлки алар иртәрәк очрашкан булса, күпме җыр туар иде. Чөнки бит ул иҗатчы бер-берсен илһамландыра. Ничектер илһамландыра да теге хәзер иң модалы сүз мотивация дибез инде, бит мотивацияле. Менә шул турыда уйлыйбыз һәм инде әлбәттә киләчәк булсын иде, без тырышачакбыз. Тырышабыз да. Но менә бу Гүзәл апа әйтеп китте бит, аранжировкалар темасын инде. Шуңа өстәп үтәсем килә. Аранжировкадан менә бу өлкә әлегәчә бездә бик теге афишировать итеп сөйләнми, аранжировка өлкәсен ничектер алар гел артта кала. Үзем теге аранжировкалар белән шөгыльләнгәч, миңа да шуңа күрә бераз теге кызганычрак бу өлкә. Композитор яза, кем тудыра ул җырны? Әлбәттә, аранжировка ясаучы. Ул аны менә үзенчә ишетә, менә бу өлкәне әле безгә үстерәсе, төсенгә әйткәндә. Чөнки Казан дәүләт консерваториясендә беләм, аранжировка бүлеге анда була юк, бары менә теге звукооператорство дигән бүлекләр. Ләкин менә бу өлкә әле безнең татар өлкәсендә шундый теге әле менә яшь бала уровенендә гына дип әйтсәм була инде. Чөнки тырышабыз әйе, бөтенебез эшләп карый, ләкин ниндидер теге һаман да шул урыс җырларына карап ишетәбез, чит ил җырларына, үзебезнең җырлар теге андый үрнәкле җырлар
бар, ләкин бик аз кызганычка каршы менә шушы аранжировкалар дигәннән, менә безнең Ильяс Камал эшли инде хәзер оркестр өчен аранжировкаларны. Бу икенче аерым бер өлкә, чөнки оркестр белән эшләгән кеше генә оркестрга аранжировка эшли ала. Моны мин чыпчыннан әйтә алам, чөнки үзем дә менә Ильяска үземнең җырларны аранжировать итеп биреп карадым. Әлбәттә, ул аңа төзәтмәләр кертәчәк, чөнки минем ишетү ул бер төрле, оркестр белән эшләгән кешенең ишетүе ул гомумән икенче әйбер. Шуңа күрә без Ильяска бик рәхмәтле. Менә аны бүген үзем монда булмаса да, без аны бүген искә төшереп үтәбез, чөнки гаять колоссаль күләмдәге эш башкара ул менә бүгенге көндә, хәтта менә бүгенге сәгатьтә ул аны эшли. Мин аны чыпчынлап әйтә алам, чөнки аның шикелле тырыш кешене әле эзләп табарга кирәк. Моңа кадәр менә шушы Руденко тарихыннан соң без инде төрле оркестр, без башта әгәр дә менә Рузилә хәтерлидер, ул безнең җырның беренче этабындан ук күзәткән журналистларның берсе. Данияр Соколов дип уйлаган идек башта, аның оркестры, аннан соң инде Новая музыка оркестры. Анна Гульшанбарова белән хәтта сөйләшүләргә барган идек инде без. Аннан соң мин Артур белән Эльза Исламовларның концертларын карадым да, андагы яңгырашка, андагы менә бу оркестровкаларга Ильястан да миллирәк моны эшли торган кеше булмас дигән фикергә килдем. Һәм Ильяс инде бик шатланып риза булды. Гәрчә үзенең җырлары керми калса да шушы безнең җыр проектына, ул менә шундый кызык процесс, кызык күренеш, менә беренче тапкыр әле яңа гына тәҗрибә туплаган Тинчурин театры режиссеры Резда Гариповның 2 җыры узды гала концертка. Ильясыбыз менә шулай йолдыз белән калдылар әле алар. Өстәп әйтим, инде безнең җыр проекты башлангач, әлбәттә, бу эшне дәвам итер өчен шулай ук оркестр да кирәк. Бәлки киләчәктә безнең үзебезнең шундый милли шундый оркестрыбыз булыр. Чөнки ул безнең өчен бик ихтыяҗ кирәкле әйбер. Казанда оркестрлар бар, алар барысы да төрле, һәм алар булырга тиеш. ГСО, Государственный симфонический оркестр, шулай бит Новая музыка ул инде яңа яңгырашта, Сфорцанда ул инде яшьләр оркестры, Рәсим Ильясовның халык оркестры, Шутиковның шулай ук урыс халык оркестры. Алар күп булырга тиеш, алар безнең өчен күп итеп иҗат итсеннәр иде. Шуңа күрә безнең шушы әсәрләребезне җырлый алырлык югары дәрәҗәдәге профессиональ оркестр шулай ук юк дип әйтер идем. Кызганычка каршы, хәтта үзебезнең Казаныбызда консерватория була торып. Шуңа күрә бу безнең өчен актуаль. Менә монда инде оркестр, Тинчурин театры оркестр икән әйтеп үтәргә кирәк, чөнки Ильяс безнең Тинчурин театрында бүгенге көндә эшли. Без инде Ильясны башка оркестр белән кушырга да уйлаган идек, ләкин менә ул кулайрак күрде үзенең музыкантлар белән эшләүне. Әлбәттә инде алар бик бүгенге көндә театрның репертуары белән дә бик мәшһүр, бик тыгыз. Анда күбрәк консерватория студентлары ул музыкада уку процессын үзегез беләсез, анда опера студиясе бар бит әле. Әлфия Җаппарова җитәкләгән. Шуңа күрә инде без дугаларны укып торабыз, 1 октябрьдә барсы да яхшы булсын дип. Әле Артур Исламов хәзер әйтә, ул көнгә безнең шагыйрь мәхәббәтен куйганнар, мин килеп җитешәмме, юкмы дип. Әйтәм, кирәкми миңа инсульт ясама, киләсең. Шул, чөнки Артурның янда 3 җыры башкарылачак, һәм инде аның килүе килмәсә, ул теге ярты программаның яртысы инде килеп чыкмаган була. Бәлки кермәгән җырларны башкарырбыз. Тагын сорауларыгыз бармы? Менә бу финалга үткән җырларның авторлары, шагыйрьләр һәм композиторлар, алар бит инде вакытларын, иҗатларын багышладылар, сарыф иттеләр. Аларның бу җиңүче әсәрләре ничек тә булса матди яктан бәяләнәме, бәхилләндереләме, гонорарлата?
җиңүче әсәрләргә бүләкләү булачакмы? Илмира апа, беләсезме, без лабораторияда катнашкан һәм язылган әсәрләрнең барсын да җиңүче дип. Без алда әйтүемчә, ул теге 32 җыр бер концертка сыймаганга гына шундый конкурс үткәрергә булдык. Гәрчә лабораторияларда конкурс үткәрелергә тиеш тә түгел. Мәсәлән, шул ук Айдар Сөләймановның нинди матур җыры төшеп калды, минемчә. Айдар үзе дә бик аптырады. Ягъни ул шундый субъектив барыбер әйбер конкурс. Һәрбер конкурс ул субъектив. Һәм монда ниндидер бәхет төшенчәсе дә зур роль уйныйдыр, уңыш төшенчәсе дә. Шуңа күрә инде без алтанрак, әлбәттә, композиторларга, җырчыларга, шагыйрьгә, шушы ишлеккә кичкенә генә булса да сумма бүленеп бирелде һәрбер катнашкан, лабораторияда катнашкан кешегә. Инде концертка үтүчеләр моны зур бәхеткә саныйлар. Менә бу әле әсәрләребезне без яздырып, аларны шулай ук зур сәхнәләрдә ешрак башкарсак, бу бик зур бәя. Шулай ук аңа кичкенә булса да берәрендә аранжировка, һәрвакыт оркестр белән йөреп булмый, кызганычка каршы. Барыбер шундый безгә инде башкаручылар өчен, инде әлбәттә авторлар өчен бик зур бүләк булыр иде бу, чыннан да. Һәм шушы гала-концертка без бик зур, мин инде үзем шәхсән бик зур өметләр баглыйм. Бу шушы әсәрләрне инде без сәхнәдә авыз тутырып, башкарып, аны тамашачыга тәкъдим итү моменты булачак. Минемчә бу бик шундый, бу бит инде безнең иштән чыккан әсәрләр. Шуңа күрә минем өчен бу бик волнительный концерт булачак, сүз дә юк. Дөресен әйткәндә, бөтен әйберне матди якка да бәйләп бетереп булмый. Менә шулай үземә дә Филүс абыйга әле кайчан җыр язган булыр идем мин, бит Филүс абый Кахировка. Шуңа күрә бу минем өчен дә бер зур дәрәҗә, бер зур шундый тәҗрибә. Шуңа күрә Анасын Калип дигән исемне ишетсәләр, бөтен иҗатчылар аңлый инде, моннан күп көтәсе юк. Ләкин без шулай да Калип ниндидер башка юллар белән ярдәм, әле менә Болгар радиосына ниндидер социаль пакетлар белән җырлар турында сөйләшеп йөрибез. Наилә Айзел Карамовна белән гафу итегез. Аннан соң инде әлбәттә шушы җырларны яздырып бүләк итәчәкбез. Ниндидер барыбер адымнар, теге күзгә күренми торган, без һәрвакыт элемтәдә дип уйлыйм. Шуңа күрә ул бүген генә булган элемтә түгел. Без менә монда җыелган кешеләрнең күбесе инде Калипның шул Гөлүсә мәсәлән безнең аудио китапта да презентациядә катнашты. Һәрберсен аерым-аерым барыбер кичәләрдә теге белмәгән кешеләр монда катнашмады, Калипны белмәгән кешеләр. Һәм әйтәсем килә, менә бу матди мәсьәләдән, чыннан да безгә түләнде, мин раслыйм. Әмма безнең бу лабораториядә ниндидер матди кызыксынулар түгел, уртак идея берләштерде дип әйтәсем килә. Бу бәлки бүгенге көндә кемнәргәдер көлкедә яңгырар, әмма бу ниндидер менә уртак шундый идея белән берләшкән. Мин ышанам, монда катнашкан bütün иҗатчылар да ниндидер, мин монда катнашым да, миңа фәлән сум гонорар бирелер әле дигән уй белән без берләшмәдек. Безне менә шушы уртак идея берләштерде. Әмма мин бу проектны безнең яшь иҗатчыларның киләчәктә яхшы матди һәм иҗади яктан югары дәрәҗәсенә ниндидер инвестиция булды дип саныйм мин. Менә чөнки менә мин инде сезгә әйтеп үттем, яңа идеяләр, яңа проектлар башланды әлеге лаборатория ярдәмендә, һәм ул проектлар, ул тәкъдимнәр инде матди яктан да, рухи яктан да үзенең нәтиҗәләрен күрсәтә башлады. Менә бу чыннан да шул долгосрочный инвестиция дип әйтәләр бит менә хәзер бизнеста. Бу менә шундый әйбер булды бу лаборатория. Бик зур рәхмәт. Сорауларыгыз калдымы? Әгәр сорауларыгыз булмаса, без уңышлы. Районнарга чыгу, шулай ук финанс мөмкинлекләр кирәк, ни өчен? Чөнки оркестр
оркестр ул үзе бүгінгі күндә ни өчен менә теге мин мәдәният дөньясына алып барганда да шул ук Вил Усмановлардан сорыйдырым башка. Вил Усманов әле оркестр белән йөреп тә карады. Менә Илмир Калимуллинны йөрде. Ул бик кыйммәтле бер оркестр, ә монда инде зур оркестр. Аны ашатырга кирәк, аны тәэмин итәргә кирәк. Һәрбер музыкант үз шөгыле белән, хәтта җырчы теләсә дә, әле оркестрны тупларга кирәк. Шуңа күрә әлбәттә мондый андый теге районнарга, мәсәлән, шул ук Уфа, Башкортстанда теге шулай ук безнең милләт бик күп яши. Оренбургның кайбер өлкәләренә, авылларына барсак, бик әйбәт булыр иде. Шулай ук Татарстанда хәзер менә Чаллыда нинди театр бинасы ачылды. Ни өчен без анда әле чыгыш ясамаска тиеш кебегейме? Чөнки яшьләр канаты анда. Шулай ук мин бер вакыт Нәфисә Исмагыйлова Чаллыда Калип филиалы ачык дип идея белдергән иде. Инде ул Калипның филиалы Уфада да ачылырга тиеш, Мәскәүдә дә. Ләкин булар барсы да булыр әле. Бүгенге көн белән генә шикләнмибез. Шуңа күрә өмет тулы күзләр белән шагыйрь әйткәндәй алга атлыйбыз. Без инде бу башлангычларда уңышлар телибез һәм әлбәттә концертны көтеп калабыз. Рәхмәт барыгызга да.